Борын заман булган ди бер бабай. 3 баласы булган, 3-үсе дә малай. Тик үзара алар тату тормаганнар. Берсен-берсе һаман суккан, хорлаганнар. Үлер көне җиткәч, балаларны бабай үз янына дәшкән. 3-үсенә бәйләп, 3 себерке биргән. Таратмыйча шуны сындырыгыз дигән. Ә малайлар һич тә булдыра алмаганнар. Туташ себеркене сындыра алмаганнар. Шуннан бабай бер зур себеркене шишкән, һәр чыбыкны аерым сындырырга кушкан. Ә малайлар моны шундук булдырганнар. Һәр чыбыкны аерым җиңел сындырганнар. Бабай әйткән: "Шулай, аерым яшәсәгез, һич оешмасагыз һәм берләшмәсәгез, дошман сезне җиңел сындырыр да ташлар. Үрнәк алыгыз менә себеркедән яшьләр."